Дания Гайнетдинова изге сүз. Сәкинә быйыл 1-нче сыйныфны тәмамлады. Билгеләр дә гел бишле генә. Мәктәпкә кергәнче үк укый белә иде инде ул. 100-гә кадәр санарга да өйрәнгән иде. Болай ярап куйды. Югыйсә гел 5-гә генә укый алмаган булыр иде. Әти-әнисе дә кызларының тырыш булуларына бик сөенделәр. Йәйге каникул көннәренең берсендә яңа бистәдә яшәүче Дәү әнисе Сәкинәне үзенә кунакка алып китте. Трамвайда кайтканда Сәкинә Дәү әнисе янына читкәрәк китеп басты. «Утыр, кызым, утыр, ник торасың?» дип сорады Дәү әнисе. «Өлкәннәр утырсын», диде кыз. «Шулай дисеңме? Менә рәхмәт, кызым», Дәү әнисе елмаеп куйды. Сәкинә дә көлөмсерәде. Ул кондуктор апай янынарак барып басты. Аңа әле бер, әле икенче яктан билетка акча суза башладылар. Сәкинә аларны кондуктор апайга сузды. Аннан билетларны хуҗаларына кире кайтара торды. Апалар, абыйлар аңа татарча да, русча да рәхмәт әйттеләр. «Рәхмәт, кызым, спасибо, доченька, рәхмәт, сеңлем». Трамвайдан төшкәч, Сәкинә бик шатланды. Дәү әнисенә карап, 20 рәхмәт алдым, диде. Дәү әнисе кеткеләп көлеп җибәрде. «Шулаймы ни, кызым? Ник көләсең, Дәү әни?» дип сорап куйды Сәкинә. «Үзең әйтәсең бит, бер рәхмәт 1000 бәләдән коткара», дип. «Дөрес, кызым, дөрес. Мин куанычымнан көләм, синең тырыш уңган булуыңа шатланам, ярдәмче булуыңа, ә рәхмәт сүзе изге сүз ул, аның кадерен белергә кирәк».